Кичке 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә хәзер булачак темалар турында. Дистәләгән сорау һәм барысына да ачык җавап. Надо в отставку. Ну, я в отставку, от этого уже ничего не изменится. Мусора меньше не станет. Президент журналистлар белән очрашып, йылга нәтиҗәләр ясады. Фикерләрне Гөлнас Сәйфетдинова барлады. Балык булмаганнарга тәмәкесез, әмма никотинлы продукцияны сатуны тыячаклармы? Бу проблема бөтен регионнарына кагылды. Татарстан Дәүләт Советы депутатларының 6-нчы сессия утырышында тагын нәрсәләр хакында сөйләштеләр? Рания Абдрахманова. Шүпне аралап җыю төбәк операторларына отышлы түгел. Ана шундый легендарий, аларыннан күп табыш алалар. Шүп реформасының беренче нәтиҗәләре турында Фәйрүзә Мәҗитова. Татарстанда илкүләм проектлар ничек тормышка ашырыла? Кешегә уңайлы эшләргә, чисталыкта, җылылыкта Ел ахырына нәтиҗәләр куандырырлыкмы? Моны Руслан Хусаинов белә. Яшәү сыйфаты авыл һәм шәһәрне борчыган сораулар зур проектлардан алып президентның милли киемгә мөнәсәбәтенә кадәр бүген Рөстәм Миннеханов республика һәм федераль мәгълүмат чаралары вәкилләренең сорауларына җавап бирде. Бу ел ахырында уза торган гадәти очрашу президент узган елга нәтиҗә ясый, киләсенә өметләре белән уртаклаша. Татар халкының үсеш стратегиясе кайчан әзер булыр? Президент сайлауда катнашырмы һәм шүп эшкәртү заводының язмышы нинди? Җаваплар Гөлнас Сәйфетдинова материалында. Год мы завершаем нормально. Значит, у нас и по экономике, валовый региональный продукт, отгруженной промышленной продукции рост есть. Ел яхшы тәмамлана, илкүләм проектлар гамәлдә 12 юнәлеш буенча алар халыкның яшәеше яхшыруда чагылыш табарга тиеш. Пландагылар үз вакытында тормышка ашырыламы дигән сорауда бирәләр. Я, конечно, могу рассказать, что вот на этот год 26 миллиардов, 19 федеральных, остальных наших. По всем 12 проектам у нас направлением 49 проектов. Все нормально, я сказал нормально, что ты меня... Республикада алда торган кулачлы эш ишек алларын тәртипкә китерү 3 елга исәпләнгән 7 меңгә якын ишек алдына кагылачак. Эта программа будет решать и вот эти асфальтовые задачи, и освещение, детские площадки, то есть 7 видов работ мы планируем. Тассыр юбилейна моннан тышта бүләк булачак әле. 4 ябык футбол манежы, төзекләндерелгән объектлар, яңа биналар, бәйрәм чараларына старт бирелде. Журналистлар бу тантанада президент кигән киемгә дә игътибарсыз калмаган, милли киемгә мөнәсәбәте белән кызыксындылар. Ашаудан, диндән, җырдан, биюдән башка бит безнең милли киемнәребез бар. Нигә аны артистлар гына киергә тиеш әйтик? Ул бит гадәттә бездә үзебезнең киемебез булган. Менә бу галстук белән йөрергә рәхәтме? Татар халкы үсеш стратегиясенең әзерлеге белән дә кызыксындылар. Она готова на самом деле, но как любой документ, он идеальным не будет. Его надо дополнять, дорабатывать. Для этого мы вам доложим. Авыл киләчәгенә бәйле сорауда читтә калмады. Газ, ут, су белән генә яшьләрне авылда калдырып булмый ди президент. Әгәр дә безнең анда шурда булмаса, киләчәктә үзенең перспективасын күрмәсә, ул инде эзләнеп куядыр. Монда ләнсә таба алмый инде ул монда килеп. Авылда үзен күрсәтергә мөмкинлекләре зуррак. Безгә шуңа күрә авылда менә шундый мөмкинлекләр бирә кирәк. Шәһәрнең үз проблемасы көнкүреш калдыклары белән нишләргә? Яңа эшкәртү заводы, әйләнә тирәне шүп белән тутырудан китүнең бердән-бер чарасы. Хәзер халыкара экспертиза уза. Шикләнүчеләргә дә сүзе бар президентның. Неужели я враг своей республики или своей столицы? Мы же тоже несем ответственность за свои поступки. Миннеханов в отставку. Ну, я в отставку, от этого уже ничего не изменится. Мусора меньше не станет. Но если я куда-то в деревню к себе уеду, немножко, на несколько килограмм меньше будет мусор. Дело не в этом. Дело в том, что нам надо работать по тем источникам выброса, которые сегодня реально, значит, загрязняют атмосферу. Все новые проекты, они строятся по самым жестким требованиям. Спортны да шикләтеп үтмиләр. Рубинга яңа тренер килүдән президент та уңай үзгәреш көтә. Болельщики разочарованы, мы тоже разочарованы, но после каждого падения, я думаю, это уже дно, дальше нет, будет подъем.
Киләсе ел вакыйгаларга бай булачак җиңүнең 75 тасырны 100 еллыгы халык санын алу. Мы к этому готовы. Пока все у нас. Скоро мы должны дойти до 4 миллионов. Сайлау елы да әле. Рөстәм Миңнехановтан сайлау кампаниясында катнашырмы дип тә кызыксыналар. То есть, если, допустим, вас выдвинут, вы будете согласны на это? С женой посоветуюсь. Сайлауга кадәр 9 айны лаеклы эшләп чыгарга кирәк башлады президент. Очрашудагы иң яшь журналист Шаян ТВдан Илназ Абдрахманов бүләк белән дә килгән. Пазл җылы юрганны Рөстәм Миңнехановка тапшырды. Президент Шаян ТВ каналына уңай бәясендә җиткерде. Бик рәсми дә булмады әлеге очрашу. Ул җылы халыкчан итеп, рәхәт итеп сорауларга ихластан җавап бирде. Развернуто отвечал на все вопросы, на сложные вопросы, на простые, приятные, не очень приятные. Это здорово. Гөлназ Сафетдинова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Яңа елга яңа машинага утырып керәсе. Бүген Рөстәм Миңнеханов хастаханәләргә 50 ашыгыш ярдәм автомобиле, күчмә 7 флюорограф, мәктәпләргә 25 автобус тапшырды. Узып баручы елда сәламәтлек саклау тармагына 1 миллиард сумлык техника алына, иң яңалары Чаллы белән Алабуга районына китте. Демография, мәгариф илкүләм проектларын гамәлгә ашыру планы буенча транспорт сатып алуның бер өлешен федераль бюджет финанслый. Рөстәм Миңнеханов ассызыклаганча, сәламәтлек һәм белем бирү өлкәләре һәркем өчен иң мөһиме. Современным медицинским оборудованием, а также школьных автобусов. Бүген Татарстан парламентының быелга соңгы 6-нчы сессиясе узды. Көн кодагында 40-тан артык мәсьәлә иде. Төп тема никотинлы продукцияны балик булмаганнарга сатуны тыю турындагы закон. Шулай ук бюджет, гадәттән тыш хәлләр вакытында халыкны саклау, митинглар уздыру тәртибе турындагы законнарга үзгәреш кертү турында да сөйләштеләр. Теманы Рания Абдрахманов дәвам итә. Дәүләт советында бәйрәм мәхите. Уртада чыршыда теләкләр, аларны төрле тормыш хәлендәге балалар язган. Бүген республика җитәкчелеге, депутатлар балаларның хыялын тормышка ашыруга үз өлешен кертә ала. Надо вот снять ее и там, Рөстәм Миңнеханов 11 яшьлек Әмирхан Садыйковның вертолетта очу теләген үтәргә ярдәм итәчәк. Минтимер Шәймиевтән ноутбук, Фәрит Мөхәммәтшиннан уенчык тимер юл сырыйлар. Хәерле көн, хөрмәтле халык депутатлары. Теләкне чын итәргә бер атна вакыт бар. Бүген көн кадагында башта 20 мәсьәлә иде. Тагын 20 өстәлде. Сүзне бюджеттан башладылар. Быел ул планлаштырылганча тотылган. Илкүләм проектларга 27 миллиард сум бүленгән. Все реализованы наши предложения и республики, значит, по программе 2030 на 19 год. Соңгы көннәрдә халыкны борчыган сорауларның берсе Казанда транспортка бәя арту. Бүген тарифлар буенча дәүләт комитеты җитәкчесе беренче тапкыр хәлне шәрехләде. Каждое предприятие подходит так, как считает необходимым. Һәр оешма үзенә кирәгенчә уйлый. Тик без бәя артуны икътисади яктан нигезләп күрсәтәбез. Утырышның төп темасы балык булмаганнарга тәмәкесез никотинлы продукция сатуны тыю турындагы закон проекты. Законопроект разработан в связи с... Закон проекты яшүсмерләрнең снюс һәм вейпларны күпләп куллану очраклары артуга бәйле рәвештә каралды. Мондый федераль закон юк. Шуңа республикада кирәк дип саныйбыз. Бу проблема бөтен регионнарына кагылды. Күп җирдә шул яшьләр, яшүсмерләр шул снюслар белән агуланып, авырып яталар. Бу эштә хәтта дәүләт советы составында булмаган партияләрнең дә фикерен тыңладылар. Наша партия социальной защиты поддерживает. Безнең партия әлеге закон проектын хуплый. Нужно работать на опережение. Никотин шул ук агу, мондый продуктларны сатучылар фашистлардан да начаррак. Мы все с вами. Без барыбыз да балаларыбызны, аларның сәламәтлеген кайгыртабыз. Шуңа бу закон проектын хуплыйбыз. Нәтиҗәдә закон беренче укылышта кабул ителде. Предложить Государственному совету принятие закона в целом. Прошу проголосовать. Решение принято. Шул рәвешле көзге сессияның соңгы утырышы тәмам. Татарстан дәүләт советының 6-нчы чакырылыш депутатлары 6-нчы сессия утырышында елга йомгак ясый. Закон проектлары турында сөйләшүләр киләсе елга да дәвам итәчәк. Рания Абдрахманов, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Контейнерлар яңа тик җитмиләр, авыл районнардан чүпне җыялар, 259 җирлеккә барып җитмиләр. Килешүләр төзелә 100% түгел. Бүген төзелеш министрлыгында Татарстанда бер ел элек башланган чүп реформасына нәтиҗә ясадылар. Экологияны чүптән чистарту юнәлешендә киләчәк планнар турында Фәрүзә Мәҗитова. Шүп реформасының бер еллык нәтиҗәләре турында сөйләгәндә ишек алдына чыгып карау да җитә. Контейнер мәйданчыклары заманча итеп яңартылган.
Мында пластик, картон, пыяланы айырып жиялар. В первую очередь то, что... Ишек алдында шүп ичмей тиешинче кирәк җиргә озатыла. Бер кемчелеге бар, контейнерлар тиз тула. Тик Казанның күп кенә ишек алларында шүпне аралап җыю өчен шартлар тудырылмаган әле. Әйтик, әлеге ишек алдында бар тик пластикны гына айыралар, калганын контейнерларга ничек бар шулай ташлыйлар. Казанның 80% ишек алдында айырып җыю өчен шартлар бар. Тик бу алым төбәк операторлар өчен акча ягыннан отышлы түгел икән. Дуальный сбор дип атыйларында шул контейнерларны алып китү өчен элек бер машина кирип алып китә торган иде аны. Икенчесендә хәзер башта коры отходларны сортировать ителгән отходларны алу өчен икенче машина яңадан килеп алып китә юеш чүпләрне. Шуңа күрә бу икеләтә эш, бу очракта транспортирование. Халык өйдә айырган пластикны гына белгечләргә төренә карап тагын 4-5кә айырырга туры килә. Моның өчен махсус станциялар кирәк. Казанда 2 эшли, Татарстанда 21 төзелергә тиеш. Шәһәрнең төрле почмакларыннан китерелгән шүп шунда прессланып полигонга китәчәк. Тик моның өчен халык түләгән акча җитми, дәүләттән субсидия кирәк диләр. Согласно 89-му закону. Закон буенча милекчеләрнең барысы да безнең белән килешү төзергә тиеш иде. Бүген бу сан 91% кына. Күп катлы йортларның беренче катында урнашкан оешмаларның күпчелеге әлегә түләмәде. Аларга квитанцияны 2019 ел белән китерәчәкбез. Вакытында түләмәү отышлы түгел. Юллар булмау сәбәпле яз, көз, кыш 259 авыл җирлегенә шүп машиналары барып җитә алмый. Из этих 259 населенных Хезмәт күрсәтә алмагач, без бу авыллар халкыннан шүп өчен түләүне дә таләп итә алмыйбыз. Тарифларга килгәндә әлегә алар расланмаган. Фараз буенча киләсе елның июленә кадәр үзгәрешсез кала. Июльдән 4%-ка арту ихтималы бар. Фирүзә Мәҗидова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан оешмаларының илкүләм проектларга кушылып эшли башлавы аларның чыгымын киметеп, керемнәрен арттырган. Андыйлар безнең республикада хәзер 71 эш урыннарын заманчалаштырган, төрле һөнәр ияләренә өстәмә белем алу мөмкинлеге дә булдырганнар. Шундый бер мисалны бүген Руслан Хөснетдинов күреп кайтты. Казан йорт төзелеш комбинатында 2 сменада хезмәткәрләр торак төзү өчен субайлар бетон эшләнмәләр әзерли. Елның июленнән алар хезмәт җитештерүчәнлеген арттыру буенча илкүләм проектка кушыла. Хәзер товарны күчереп йөртү өчен җайлау, кадрларны укытып, 5S системасына кертелгәннән соң җитештерү 60%-ка арткан. Булачак төзеләчәк иләргә без ясыйбыз панельләр. Безгә арматурный цехтан каркас сеткалар, дип әйтик, сеткалар килә башлады. Просто сетка сборный вариантта түгел. Без монда первый цехта үзебездә вручную аны полностью бәйлибез. Комбинат тимер-бетон дивар панельләрне җитештерү буенча да зур эш алып бара. Элек линия тулы кешенә җәлеп ителә алмаса, хәзер биредә башка мөхит. Эшче төркем җитештерүдәге югалтуларны ачыклый, шуннан чара күрәләр. Нацпроектка бик рад, потому что безгә бу 2 мәртәбә почти арттырырга үзебезгә бирде. Эшегә уңайлы эшләргә. Бүген илкүләм проектта катнашучы комбинат эшчәнлегенә министрлык бәя бирде. Алар эш барышын заводка килеп карады. 2-3 тапкыр күтәрелде производительность, выработка бер кешегә бу саннар буенча алар числе лидеров. Монда әле резервлар күп. Тагында 1-2 тапкыр күтәрергә була. Хәзер Татарстанда 71 оешма илкүләм проектта катнаша. 2024 елга анда көрүчләр саны 350-гә җитәчәк. Проект үтәлешен депутатлар контрольдә тотачак. Бу халыкның яшәү дәрәҗәсе артсын өчен эшләнелә. Руслан Хөснетдинов, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Яңа ел мөгҗизасы ел ахырында яңа фатирлы булган яшел үзәнлеләр шулай ди. Бүген шәһәрдә социаль ипотека программасы буенча төзелгән 340 фатирлы йортны кулланылышка тапшырдылар. Биредә бюджет өлкәсендә эшләүчеләре, күп балалы гаиләләр, ятимнәр һәм тузган торактан күченеп килгәннәр дә яшәячәк. Для нас это новогоднее чудо. Чудеса существуют. Бу мөгҗизаны без 5 ел көттек ди Җәмилә Кыш бабайдан елда сырый торгач, хыяллар чынга аша. Яңа ел кичен алар яңа нигездә каршы алачак. Вот наша квартира. Яңа нигезгә бәрәкәт иңсен дип ипитыз белән керәләр. Гафиятуллиннар гаиләсе бу. Без бу квартираны озак 7 ел көттек. Безгә яңа ел алыннан бу бик зур бүләк булды. Вот здесь смотри, детский класс вообще будет. Гимнастика буенча тренер булып эшләүче Александр фатирга чиратка басканда әле өйләнмәгәндә була. Хәзер инде алар өчәү. Торак киңәйгәч, гаиләне дә ишәйтергә исәпләре юк түгел. Я женился. Өйләндем, балам туды. Ул тугач өстәмә 200 мең сум акча бирделәр. Аны беренчел керттем иттек.
Йортта барлыгы 340 фатир, бирдә бюджет өлкәсендә эшләүчеләр, күп балалы гаиләләр, ятимнәр һәм тузган торактан күченеп килүчеләр яшәячәк. Зеленодольска проблема ветхого жилья очень остро стоит. Яшел Үзәндә торак фонды нык тузган, шуңа да бүгенге вакыйга безнең өчен бик тә истәлекле. Социаль ипотека программасы буенча быел республикада 107 йорт төзеп тапшырыла. Бу 5000-нән артык гаиләдә үй туе дигән сүз. Киләсе елга да планнар зурдан. Әйтик, Яшел Үзәндә 255 фатирлы тагын бер йорт төзиләр. Чиратта торучыларны шатландырып әйтәсем килә, без инде 20-нче елдагы чиратта җитүчеләрне бүген шушы йорттагы квартираларга яшәргә кертәбез, чиратны ачтык. Үй туйларын бу көннәрдә Лаеш, Сарман, Түбәнкама, Казанда да үткәрәчәкләр. Яшел Үзәннән Гүзәл Әлим ва Рәмзилә Гафиятуллина, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Тукай районының Рано башлыгы эштән китү турында гариза язган. Эчке эшләр министрлыгында тикшерү дәвам итә. Бүген Мәгариф министры Тукай районындагы гадәти булмаган дәрескә үз аңлатмасын бирде. Журналистлар белән очрашуда Рафис Бурханов узып баручы елга нәтиҗә чыгарды һәм көтеләчәк кайбер үзгәрешләрен дә сөйләде. Тулырак Рәмзилә Гафиятуллина. Мәктәпләрдә өйрәтеп кенә калмыйлар, өйрәнәләр дә. Тукай районында узган җомгада югары сыйныф укучыларын полиция уздырган өйрәнүләргә җәлеп иткән иделәр. Бу кадрлар шуннан. Сценарий буенча яшүсмерләр эчке эшләр хезмәткәрләренә каршылык күрсәтергә тиеш булган. Бүген әлеге вакыйгага Мәгариф министры ачыклык кертте. То, что произошли учения. Әлбәттә, мәктәптә балык булмаган балалар катнашында мондый өйрәнүләр үткәрү дөрес түгел. Һәркем үзенә нәтиҗә ясагандыр дип уйлыйм. Районның мәгариф идарәсе башлыгы эштән китәргә гариза язды. Әлеге вакыйганы тикшерү дәвам итә. Шуны әйтә алам, өйрәнү вакытында балаларның сәламәтлегенә зыян килмәгән. Мин кичтән табиблар белән сөйләштем. Аларга мөрәҗәгать итүче булмаган. Бу очрак бөтен җирлекләр өчен сабак. Балаларны мондый чараларга җәлеп итү итмәү турында һич югы киңәшләшү кирәк иде, ди министр. 10нчы сыйныфларны җыю мәсьәләсендә дә министрның фикере катгый. Баланың теләгенә каршы төшәргә ярамый. Андый очраклар турында кичекмәстән министрлыкка хәбәр итәргә куша. Урта һөнәри белем бирү йортларында башка борчулар да бар. ЕГЭга бармыйча аттестат алар өчен барырга теләгән балалар да күбәйде хәзер. Алар колледжны бетереп, инде заводка, фабрикага барырга исәпләмиләр. Шулай яңадан югары белем алырга дип инде менә шулай читтән кирмәкче булалар. Татарстан бу өлкәдә беренчеләрдән булып тәртип салырга җыена. Татар телен укытуда да үзгәреш көтелә. Яңа программа әзерләнә ди. Беренче мәртәбә яңа фән татар теле Татарстанның дәүләт теле дәрәҗәсенә чыгарылыр дип көтелә. Төп үзенчәлек сөйләм телен үстерүдән гыйбарәт булачак. Яңа бугыслар чыгару буенча, аларны язу буенча эш комиссиясында берничә тапкыр катнаштым, мин аның әгъзасы. Аларга кул куйсыннар әле башта. Аннан без алар турында аерым сөйләшербез. Минемчә без бик күп сорауларга анда җавап күрербез. Киләсе елдан Мәгарифтә тагын бер үзгәреш көтелә. Гаилә кодексына кертелгән төзәтмә нәтиҗәсендә хәзер баланы абый-апалар йөргән бакча яки мәктәпкә ташламалы шартларда кабул итәргә тиешләр. Рәмзилә Гафиятуллина, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Вуз һәм техникумнар үзләре генә сәнәгать тармагы өчен белгечләр хәзерли алмый. Бу эшкә кемнәр кушылырга тиеш? Моның турында тулырак Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Сез хәбәрләр программасын карыйсыз алдагы минутларда. Без булдырабыз икән. Нәрсәгә тынсакта булдырабыз? Үзебезне үзебез үстерәбез, үз кулыбыз белән. Татарстанда ел җитәкчесе бәйгесе тантанасына нәтиҗә ясадылар. Тулырак Айса Шаймардан. Татарстанда елның иң яхшы җитәкчеләрен ачыкладылар. Бу нефть химиясе предприятиеләреннән алып, дәүләт оешмаларына һәм кичкенә авыл хуҗалыкларына кадәр аларны президент Рөстәм Миңнеханов котлады. Нәкъ шуларның көче белән республика икътисады алга бара диде ул. Иң яхшы җитәкчеләрне Айза Шаймарданов күрде. Ел җитәкчесе исемен Роза Гатина алды. Ул 11 ел дәүләт химик продуктларны тикшерү институтын җитәкли. Роза ханым инновациядәге казанышлары өчен иң яхшы җитәкче дип билгеләнде. Мы действительно в этом году добились серьезных... Без быел чыннан да зур уңышларга ирештек. Нефть газын чистарту технологиясе яңарттык. Аннары Татнефтьтә уңышлы тәҗрибә үткәрә алдык. Быел ел җитәкчесе конкурсында барлыгы 16 кешене 7 номинациядә бүләкләделәр. Араларында Татнефть кебек гигантлардан башлап, Тулпар Айры, Алабуга резидентлары һәм Кызыл юл авыл хуҗалыгы кооперативына кадәр бар. Кадерле дуслар, барыгызны да якынлашып килүче яңа ел белән котлыйм. Сезгә нәтиҗәле хезмәтегез өчен зур рәхмәт белдерәм. Таләпчән җитәкчеләр фидакар хезмәткәрләр ярдәмендә республика икътисады тотрыклы үсештә. Несмотря на все сложности в экономике, у нас есть
рост и объемов валового регионального продукта, индекса промышленного производства, инвестиций в основной капитал. Дәүләт бүләкләре дә тапшырылды. Татарстан алдындагы казанышлары өчен орденга хезмәт ветераны Шамил Бадамшин һәм энергетик Николай Николаев лайыгы менә. Ватан алдындагы казанышлары өчен 3-нче дәрәҗәдәге орден президент ярдәмчесе Рауил Муратовка бирелде. Часто задают вопрос. Еш кына сорау бирәләр, Татарстанның уңыш сыры нәрсәдә дип. Дәвамчылык булуда. Дәвамчылык, тәҗрибәле лидер булмаса, ничек 1 триллион сум салым җыярга була? Тарихи мәдәни мирасын саклауга үз өлешен керткән җитәкчеләрне аерым билгеләп үттеләр. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев Яңарыш фонды химаячылар китабының 10-нчы томын тәкъдим итте. Без булдырабыз икән. Нәрсәгә тынсакта булдырабыз? Үзебезне үзебез үстерәбез, үз кулыбыз белән. Үскәнебезне дә сизми калабыз. Менә бит республика ничек үсә. Алар арасында Таиф компаниялар төркеме башлыгы Руслан Шихабетдинов, Түбән Кама нефтехим җитәкчесе Азат Бикмурзин да бар. Айза Шаймарданов, Алмаз Ядинов, Яңа Гасыр каналы. Татнефть şirkәте корпоратив ачыклык рейтингында беренче урынны алды. Россиядә зур компанияләрне 2013 елдан бирле өйрәнәләр. Быел экспертлар 1000-нән артык şirkәтне тикшергән. Алар еллык хисапларны, корпоратив сайтларны, мәгълүматларны ачык тоту халыкара стандартларын куллануны өйрәнә. 1 ел элек Татнефть бары 12-нче урында булган. Башкалада Казан гаилә үзәге янында урнаштырылган төп чыршы пәнҗешәмбе көнне ачылачак. Яңа ел төнендә монда күңел ачу программасы төнге 3-кә кадәр бара. Бәйрәм уңаеннан шәһәрдә моннан башка да бик күп чаралар планлаштырылган. Эрмитаж Казан үзәгендә кышкы медиа фантазияләр күргәзмәсе эшләячәк. Баратынский музеенда Раштуа балы уза. Республикада каникул вакытында 218 лагерьда 9000-гә кадәр укучы ял итәр дип көтелә. Иртәгә Казанда иң зур республика чыршысы да узачак. Аңа 8000 бала чакырылы. Бу кышта республикада 700 шугала һәм хоккей майданчыклары да эшләячәк. Бүген министрлар кабинетында яңа ел бәйрәмнәре вакытында узачак чаралар хакында сөйләделәр. Будет задействовано более Башкалага сәяхәткә килгән балалар автобусын ЮХД хезмәткәрләре озатып барачак. Бәйрәм көннәрендә халык иминлеген 2000 ярым полиция хезмәткәре саклар дип көтелә. Экскурсионная программа, будет несколько точек отправления экскурсий. Республикада туристлык маршрутлары да эшләячәк. Кышбабай резиденциясе Болгар, Алабуга, Зия утраушыгына сәяхәт кылырга мөмкин. Соңгысына махсус электричка җибәрелә. Ул көнгә 4 рейс ясаячак. Кукмарада итекләр, Мамадышта Шаналар фестивальдә оештыру каралган. Праздники. Федеральная пассажирская компания. Кар аз булса да, барлык юл транспорт предприятиеләре тәүлек буе эшли. Бозлаукка каршы материалларны саклау өчен 52 база әзерләнгән. Бәйрәм көннәрендә Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбургка йөри торган поездлар саны да арттырылачак. Яңа елдан авиакомпанияда Салихард, Яңа Уренгой, Кемеровога яңа юнәлешләр ачыла. Рөстәм Миннеханов паркларының яңа ел бизәлешенә тимер аяклар киеп бәя бирә. Бүген Татарстан президенты Ширек күл паркында булды. Монда майданы 6000 квадрат метрга җитүче шугала эшли. Бәйрәм алдыннан паркка 20000 яктырткыч торган 20 метрлы 2 пано куелган. Прокатка тимер аяк алу бинасы да киңәйтелгән. Инде гадәткә кергәнчә Рөстәм Миннеханов шугалакны үзе дә санап карады. Балалар белән фотога төште. Киләсе тукталыш Дубрава урман паркы. Быел монда яктылык таратучы таганнар, тимер аякларны прокатка алу өчен төзекләндерелгән урын, яңартылган утлар. Парклар һәм скверлар дирекциясе президентка башкарылган эш һәм киләчәккә планнар турында сөйләде. Үзгәрешләргә Рөстәм Миннеханов кына түгел, башкалы халкы һәм шәһәр кунаклары да бәя бирде. Салкынча һава торышы булуына карамастан, паркта йөзләгән кеше иде. Бүген Казанның Наратлык паркында тантаналы рәвештә яңа ел чыршысын ачтылар. 22 метрлы гүзәлне традиция буенча Казан Архсинтез җәмгыяте эшчеләре урнаштыра. Җыр, бию һәм авыктыргыч уеннар тамашачы шулай җылынды. Бәйрәм бик ошый, елка матур, күңелле. Тиздән яңа ел бик көтәбез. Яңа ел бары тик шатлык алып килсен. Химиклар мәдәният сарае янындагы чыршы шәһәрдә иң матурларның берсе. Күркәм гадәт буенча аны Казан Оргсинтез җәмгыяте хезмәткәрләре урнаштыра. 22 метрлы урман гүзәлен кую өчен быел да 50ләп кеше җәлеп ителә. Казан Оргсинтез ул зур шәһәрнең бер өлеше. Зур шәһәр ул безнең заводыбызның
җиһазның бер өлеше. Җитәкчелек безгә ярдәм итте. Бүген әлеге чыршыны ачабыз. Әйе, пар әз. Яңа ел кәефе дә юксыман, әмма без ышанабыз. Парда, бузда, мандариннар да булыр. Якынлашып килүче яңа ел белән сезне. Хочу вам пожелать. Яңа елда сезгә сәламәтлек, бәхет, шатлык телим. Шәһәрнең матурлыгына без керткән өлешне сез дә бәйләрсез һәм сөенерсез дип ышанам. Наратлык паркы шулай ук Казан Оргсинтез көчләре белән торгызылган. Монда балалар өчен мәйданчыклар, спорт җиһазлары, кышын шугалакта шуы мөмкинлеге яңа ел программасы. Группе компании «Таиф». Таиф компанияләр төркеменә, Казан Оргсинтез оешмасына рәхмәтебезне белдерәбез. Безгә терәк булганнары өчен, мондый дуслар булганда безнең районнарыбыз тагын да үсәчәк. Сезгә уңышлы яңа еллар телим. Россиянең иң матур башкаласын алга табада бергәләп төзик. Махсус бизәлгән мәйданчыкта фотога төшү, таганнарда атыну, олылар да, кешеләр дә үзенә шөгыль тапты. Бу чыршыда без үзебез үстек, уйнадык. Хәзер үзебезнең балаларны монда уйнарга алып киләбез. Расскажи, какая елка? Большая. Еще какая? Нарядная. Ждешь Новый год? Да. Күңелле биюләр, театральләштерелгән тамаша, халык төнгә кадәр күңел ача. Паркның гүзәле, чыршы балаларны һәм аларның әти-әниләрен яңа ел бәйрәмнәрендә дә көтә. Айгөл Бәдретдинова, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Бүгенгә шундый хәбәрләр иде. Уңышлар сезгә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда һава торышы чыгарылышы. Иң элек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danil-master.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгышта аяз һәм кояшлы көн көтелә. Республикабызда көндезге сәгатьләрдә явым-төшемнәр юк диярлек. Бары тик төнлә генә бераз карлы яңгыр һәм кар явачак. Төньяк чыгышта 6 градус суык. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскида явым-төшемнәр көтелми. Температура -8 градус. Антициклон тәэсирендә алдагы көннәрдә суык һәм кояшлы көн вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта алмашынучан булытлы һава, җилкен яктан талган. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә аяз һава, шулай ук 6 градуска кадәр суык. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта аз булытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Салкын кашны күрмәгән, язның кадерен белмәс ди халык әйтемнәрендә. Һәр көнебезне бәрәкәтле итеп үткәрик. Чыгарылышның спонсоры җаваплылыгы шикләнгән ТСИ җәмгыяте 2019 елның декабрендә Родина 8-нче йорт комплексыннан 50 000 сум ташлама белән фатир сатып алып көн күреш техникасы отыгыз. Сюрпризлар әле моның белән генә бетми. Төгәлрәк мәгълүмат 227 1050 телефоны буенча. Новогоднее чудо не ищут под елкой. Оно приходит с исполнением заветной мечты. Мечты, которую вы воплощаете вместе с компанией ТСИ. Успей купить квартиру со скидкой в ЖК «Родина» и участвуй в розыгрыше призов при покупке квартиры в ЖК «Родина» и ЖК «Радужный 2». Рыба от сельди до семги и сибаса, икра красная и черная, морепродукты от креветок до мидий и осьминогов. Все по очень выгодным ценам. Где? В Азбуке океана, на Московской 48, а также в торговых центрах Бахетле, на Павлюхина 57 и Ямашева 71А. Затлы балык, кызыл уылдык белән кара уылдык бәйрәм табынына төрле деликатеслардан тыш, һәр кемнең күңеленә хуш килерлек башка ризыклар Азбука вкусы кибетләрендә. Сезне Казан шәһәре Мәскәү урамы 48-нче йортта көтәләр. Башкалабыз Казанда аз булытлы һава, 5 градуска кадәр суык. Төньяк көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 86%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.